الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه فإنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه تسليما كثيرا. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ғаламнарны юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча мактауларыбыз, улуглау хәмд сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип итсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мусульман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "И кешеләр, сезләрне халык иткән, яраткан Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты. Аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан, шулай ук туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр." Мөхтәрәм җәмәгать, Әлхәмдүлилләһ, Рамазан айының күп көннәре үтте. Инде без, мөхтәрәм җәмәгать, Рамазан ахырына хәтле килеп җиттек. Һәм Аллаһ Раббыбыз да безгә Рамазан айы ул бары тик санаулы көннәр генә дип әйтте. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Кутиба алейкумус сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум лааллакум таттакун айяман ма'дудат." Дөрестлектә сезгә ураза, сезгә кадәр яшәгән халыкларга фарыз иткән кебек фарыз булды, һәм бәлки сез тәкъвалы булырсыз. Ул ди санаулы көннәрдә булачак дип әйтә. Вакытлы көннәрдә, ул бик тиз үтә торган көннәр. Һәм Аллаһ Раббыбыз шушы айны безгә бәрәкәтле һәм фазилатлы кылды. Шушы айны безгә күп изгелекләр эшләргә ишекләрен ачты, күп форсатларын бирде. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кем ди имам белән бергә намазын укып торса һәм имам киткәнчегә хәтлек намазында булса, аңа бүтән төн укылган кебек әҗре язылыр" дип әйтә. Шушы намазны имам белән бергә укып, аны киткәч кенә кайтып китсәң, мөхтәрәм җәмәгать, төне буена басып торган кебек булырсың. Шулай ук Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кем Рамазан айында намазын иман белән һәм Аллаһка әҗр савабы өмете белән басып торса, намазын кылса, аңа ди моңа кадәр булган гөнаһлары гафу кылыныр" дип әйтелә. Шулай ук Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кем кадер кичәсен намазында үткәрсә ди, Аллаһка иман белән һәм аннан әҗр савабын өмет итеп намазында булса" дип әйтә, аңа моңа кадәр булган гөнаһлары гафу кылыныр дип әйтелә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безне кадер кичәсен эзләргә кушты. Кадер кичәсен сизенегез, беленегез дип әйтә. Һәм ул төннәрне изгелектә үткәрергә чакыра. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Соңгы 10 көннең так төннәре арасында булыр" дип әйтә кадер кичәсе.
Һәм бүген дә мөхтәрәм җәмәгать 27нче төн. Бәлки бүген була алыр кадер кичәсе. Һәм шуңа күрә әле алда вакытлар калды, әле алда көннәребез бар. Шул мөхтәрәм җәмәгать изгелекләрне кулдан ычкындырмыйк, шул фурсатларны югалтмыйк һәм шушы көннәрне файдалы итеп үткәрергә тырышыйк. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ялкау, хөрәсән булган, бер изгелектә кылмаган кешене кисәтте. Рамазан айы буйлап та бер изге гамәл кылмый торган, намазда катнашмаган, тәравихларына бармаган, төрле акланулар табып, изгелектән читтә йөргән кешеләрне кисәтте. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: Рамазан айы башланып та, Рамазан айы чыгып киткәндә гөнаһлары гафу булмаган кеше кимсетелсен дип әйтә. Түбәнлеккә төшсен дип әйтә. Чөнки шушы ялкаулыгы сәбәпле, шушы мәгънәсезлеге сәбәпле, шушы мәнсезлеге сәбәпле ул үзен бик зур изгелекләрдән мәхрүм итте һәм бик зур әҗерләрдән буш калды. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Рамазан айында дип әйтә: Аллаһ һәр бер төнне үзенең кулларын җәһәннәм утыннан азат итер дип әйтә. Җәһәннәм утыннан азат итер. Ягъни һәр бер төнне Аллаһ Раббыбыз үзенең теләгән кулларын шушы кеше имин булды, шушы кеше котылды дип, мөхтәрәм җәмәгать, җәһәннәмнән азат итә. Һәм кыямәт көнендә бу кеше Аллаһ каршында баскач, ул Аллаһ рәхмәте белән турыдан-туры җәннәтле булыр. Һәм галимнәр әйтүенчә, бу Рамазан аендагы һәр бер төнне шулай булыр ди. Һәм безнең мөхтәрәм җәмәгать, алдыбызда әле берничә көн калды. Әйе, Рамазанның күп өлеше үтте, ләкин әз генә көннәре калды. Бәлки без белмибез, мөхтәрәм җәмәгать, бәлки Аллаһ Раббыбыз безгә шушы калган берничә көн арасында безгә үзенең шәфкатен насыйп итер. Җәһәннәм утыннан имин булуны насыйп итер, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә калган көтөннәрне дә шушы Аллаһ Раббыбызга инде дуа кылып изгелектә үткәрергә тырышырга тиешбез. Һәм шулай ук бик тә мөһим булган бер ноктага тукталасым килә, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ дип әйтә. Һәм о айны ураза белән тотып бетерегез дип әйтә. Калдырмагыз көннәрен ди. Һәм Аллаһ сезне туры юлга күндергәне өчен аңа шөкер итегез. Аны бөекләгез ди. Бәлки шөкер итәрсез дип әйтә. Аллаһ сезне туры юлга күндергәне өчен аны бөекләгез ди. Бәлки шөкер итәрсез, бәлки шөкерле булырсыз дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм бу һәммә безгә дә кагыла. Әлхәмдүлилләһ, кемдер тырыша, кемдер изгелекләр эшли, кемдер уразаларын тота, уразаларында гөнаһлардан саклана, кемдер намазларын башкара, кемдер төне йокламыйча намазда басып тора, кемдер садакаларын чыгара, кемдер изгелекләр эшли. Ләкин моның сәбәбе соң без үзебезме, мөхтәрәм җәмәгать? Без шушындый үзебез яхшы булгангамы ул? Үзебез шундый изге булгангамы ул? Юк, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһ һидаят биргәне өчен без шушы изгелекләр эшлибез. Аллаһ Раббыбыз безне туры юлга күндергәне өчен без шушы изгелекләрне эшләргә булдык, мөхтәрәм җәмәгать, башкардык. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям һәм аның сахабалары еш кына ушбу сүзләрне кабатлыйлар иде. Валлаһи лаулаллаһу маһтадайна ولا تصدقنا ولا صمنا ولا صلينا дип әйтәләр иде. Әгәр дә Аллаһ булмаса ди, без туры юлга күнмәс идек дип әйтә. Уразаларын да тотмас идек ди, һәм намазларын да тормас идек дип әйтә иделәр сахабалар. Менә мөхтәрәм җәмәгать, сахабалар бу изгелекнең башын Аллаһтан күрделәр. Үзләреннән түгел, Аллаһ Раббыбыз һидаят биргәнгә күрделәр. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, biz шушы ниғмәт өчен Аллаһ Раббыбызга шөкерле булырга тиешбез. Аны бөекләргә тиешбез. Әлхәмдүлилләһ дип әйтергә тиешбез. Аллаһу акбар дип аны бөекләргә тиешбез. Һәм шушы Аллаһ Раббыбызга изгелекләрне кылырга безгә булдырганы өчен, рөхсәт иткәне өчен, форсат биргәне өчен аңа зур-зур шөкер һәм хәмд сәнәләр әйтергә тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Лис-саими фархатан
фархатун инда фитрих ва фархатун инда лиқаи раббих дип әйтә. Ураза тотучыга ике сөенеш булыр дип әйтә. Беренче сөенеше авыз ачканда, ифтар ашаганда, авыз ачканда. Кемдер сөенә, әлхамдулилла, шушы изгелекне ахырына хәтле үтәп бетердем ди. Кемдер сөенә тәмле пешкән пловка, кемдер сөенә, мәсәлән, әлхамдулилла, шушы көнне дә гөнаһлардан сакландым, изгелектәр кылдым дип сөенә, әлхамдулилла, барысы да сөенү. Әмма икенчесе, Аллаһ белән бергә очрашканда, Раббысы белән бергә очрашканда булган сөенү. Ә нинди ул сөенү, мөхтәрәм җәмәгать? Аллаһ Раббыбызның ниғмәтләрен күргәч сөенү. Аллаһ ризалыгын алгач булган сөенү. Һәм Аллаһ ризалыгы иң зур ниғмәт булып тора. Аллаһ илчесе Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Аллаһ ди җәннәт әһелләренә әйтер: "И җәннәт әһелләре, җәннәт әһелләре әйтерләр ди, эй Раббым, без синең каршында, эй Раббым, барлык ниғмәтләр синең кулыңда." Шунда Аллаһ әйтер: "Эй кешеләр, җәннәт әһелләре, сез риза булдыгызмы?" дип әйтә. Шушы ниғмәтләргә риза булдыгызмы ди. Һәм шунда кешеләр әйтерләр: "Эй Раббыбыз, нишләп соң без риза булмыйк? Чөнки бер кемгә дә булмаган ниғмәтләр безгә эләкте бит" дип әйтерләр. Һәм шунда Аллаһ Раббыбыз әйтер: "Моннан да яхшырак булган ниғмәт биримме?" дип әйтә. Һәм шунда әйтерләр: "Эй Раббыбыз, шушы ниғмәтләрне безгә насыйп ит" дип әйтерләр. Һәм шунда Раббыбыз әйтер: "Мин ди сезгә ди үземнең ризалыгымны бирәм" дип әйтә. Һәм бер кашан да сезгә ачуланмам дип әйтә. Бер кашан да сезгә ачуым булмас дип әйтә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә бу иң зур ниғмәт. Иң зур ниғмәт Аллаһ Раббыбызның ризалыгы һәм бер кашан да аның газабы, аның ачуы тимәгәнлеге. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: "Ва'адаллаһу ал-муъминина вал-муъминат җаннатин таҗри мин тахтиха ал-анһар خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان الله أكبر ذلك هو الفوز الكبير ذلك هو الفوز العظيم". الله Раббыбыз әйтә: "Мөъминә булган һәм мөъмин ирләр һәм мөъминә хатыннарга аста елгалары ага торган җәннәт бакчаларын Аллаһ вәгъдә итте. Алар анда мәңге булырлар, тораклары мәңгелек җәннәтләрдә күркәм булыр. Ләкин моннан да бөек булган иң зур ниғмәт Аллаһтан булган ризалыктыр" дип әйтә. Һәм шул булыр иң зур җиңү дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, шушы тоткан уразаларыбыз, шушы кылган намазларыбыз кабул булсын дип Аллаһ Раббыбызга ялварырга тиешбез. Әгәр дә шушы ризалыкны өметләнәбез икән, әгәр дә кыямәт көнендә Раббыбыз белән очрашырга, сөенергә телибез икән, әгәр дә Аллаһ Раббыбызның мәңгелек ризалыгын алырга телибез икән, дуга кылырга тиешбез. Эй Раббыбыз, шушы изгелекләрне кабул кылсаң иде. Эй Раббыбыз, шушы изге гамәлләребезне сиңа ихластан башкарды кабул итсәң иде дип дуга кылырга тиешбез. Аллаһ Раббыбыз Муъминун сүрәсендә 60-нчы аятында әйтә: "Валлазина ю'туна ма атау ва кулубухум ваҗила ва аннахум иля раббихим раҗиун". Һәм кайсылары әгәр эшләр эшләсәләр, аларның йөрәкләре тетрәнер дип әйтә. Йөрәкләре дер-дер килер ди. Һәм алар Аллаһка кире кайтачагыбыз бар бит дип борчылырлар дип әйтерләр ди. Һәм Гайша анабыз бу аятларны ишеткәннән соң булай дип әйтә: "Эй Аллаһ илчесе, бу аятта кем хакында әйтелә ди? Кем курка Аллаһка кире кайтырбыз эш эшләгәннән соң? Ул ди, зина кылган кешеме дип әйтә? Ул урлаган кешеме ди? Ул яки берәр кеше үтерүчеме дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Юк, эй Гайша" дип әйтә. Бу ди ураза тоткан, намаз укыган, садака биргән кеше турында ингән аятлар ди. Ул кешеләр изгелек кабул булырмы икән дип бурычлылары хакында ингән аятлар дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, безнең изге галимнәребез, безнең борынгы заманда яшәгән сахабаларыбыз, табигиннарыбыз Рамазан айы җитсә иде, исән имин булсам иде дип, Рамазан алдыннан 6 ай дуа кылдылар. Эй Раббым, гомеремне Рамазанга хәтта яшәтсәң иде дип. Рамазан айы тәмамлангач, 6 ай буена, эй Раббым, шушы уразаларны, Рамазаннарны кабул кылсаң иде дип дуа кылдылар, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз
һәммә безгә дә шушы аятлары белән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шушы кисәтүләре белән һәммә безгә дә вәгазь ясыйлар, мөхтәрәм җәмәгать. Кем изгелек кылган булса, калдырмасын, туктамасын, Рамазанның ахырына хәтле эшләп бетерсен. Кем әгәр дә моңа кадәр йоклап йөргән булса, кем моңа кадәр уялкауланып йөргән булса, кем моңа кадәр өендә утырып, мәчеткә бармыйча, намазларын кылмыйча утырган булса, ул, мөхтәрәм җәмәгать, калган көннәрендә харап итмәсен. Әле алдында берничә көн калды, чөнки айны начар башлап, начар тәмамлаган кешегә карый, айны начар башлап, яхшы тәмамлаган кеше хәерлерәктер. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Иннамал аъмалу бил хаватим." Дөрестлектә гамәлләр ахырларына карап бәяләнерләр дип әйтә. Һәм шуңа күрә Рамазан аендагы калган көннәре ул безнең мөхтәрәм җәмәгать соңгы форсатыбыз. Шул форсатка ябышып тотырга тиешбез. Әле Кадер кичәсе дә булуы ихтимал. Һәм шуңа күрә бу хакта беребез дә һич тә онытырга тиеш түгелбез. Шулай ук Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям калган көннәрендә гаит намазына кадәр һәммә безгә фитр садакасын чыгарырга әмр итте. Хадистә Ибн Габбас сүзләре китерелә: Аллаһ илчесе фитр закатын фарыз итте. Ул садака ураза тотучыга бозык һәм буш сүзләрдән паклану булыр. Һәм мискиннәргә бер ашау булыр. Кем ул садаканы гаит намазына хәтле чыгарса, садакасы кабул булыр. Кем гаит намазыннан соң чыгарса, ул гади генә бер садака булып калыр, дип әйтә ушбу сахаба. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, шушы фитр садакасы гаит намазына хәтле чыгарылып бетергә тиеш. Гаит намазына хәтле чыгарылып бетергә тиеш. Һәм аның иң хәерле вакыты иртәнге намаз белән шушы гаит намазы алдындагы булган арада. Ләкин кем әгәр дә курка икән, чыгарып бетерә алмамын, өлгермәмен, була алмам, җитешмәм дип курыкса, аңа кадәр чыгарса да була. Һәм гаит алдындан чыгарыла торган шушы фитр садакасының күләме бер саг күләмендә булган ризык булырга тиеш. Һәм бер саг якынча 2,5 килограмм авырлыгы белән тора. Унмы ул, ярмалармы ул, хөрмә җимешләреме ул, кеше ашый торган ризык булсын. Үзеңә нәрсә теләсәң, шуны бир. Иң очсыз, иң түбән сортлы ярмалар белән котылам дип һич тә уйлама. Һәм шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, безнең мазхабыбызда ашамлыкка карый акча белән чыгару хәерлерәк санала. Чөнки Пәйгамбәрбез бу көнне мохтаҗларны теләнеп йөрүдән азат итегез диде. Һәм Пәйгамбәрбез заманында иң кирәкле әйбер ашамлык иде. Хәзер инде, хәзерге заманда кешеләрнең хаҗәтләре башка төрлерәк, һәм шуңа күрә шул хаҗәтләрен дә капларга кирәк дип әйтәләр галимнәребез. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, калган көннәребездә дә тырышыйк, изгелекләрне башкарыйк. Һәм инде шушы бу изге булган Рамазан айының соңгы көннәрен инде хөрмәтле, кадерле рәвештә башкарыйк һәм кадер кичәләрен дә һич тә кулыбыздан ышкындырмыйк, мөхтәрәм җәмәгать. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.